Авыл хуҗалыгы эшләрендә ял да, бәйрәм дә юк дигән гыйбарә яши. Әмма бу фикер белән килешмәүчеләр дә бар. Шушы көннәрдә Кайбыш районы үзенең фидакар хезмәтчәннәренә хөрмәт бәйрәме оештырды. Хөрмәт һәм хезмәт бәйрәменнән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Агроном производственного участка. Соңгы елларда авылда хезмәт куючы уңганнарыбызны икешәр мәртәбә хөрмәтлибез. Берсе Сабан туенда булса, икенчесе көзен. Кайбыш районы хезмәтенә күрә хөрмәтне даими күрсәтеп торырга кирәк дип саный. Шуңа да слетка кадәр тагын бер өстәмә алдынгыларны котлау кичәсе үткәрелде. 107 мең тонна быелгы елда уңыш суктырып алдык. Аның инде зур өлеше 90 мең тоннасы ул Август Кайбышка туры килә дип әйтергә кирәк, чөнки аның зур гына технологияларына, зур гына әйтергә кирәк инде үҗәтлегенә мотор иттереп менә шундый зур уңышларга ирештек дип әйтәсем килә. Авыл кешесенең хезмәте табигатькә бик нык бәйле. Әнә быел да һава торышы безне ничек кенә сынамады. Шулай булуга карамастан, Кайбыш районының тулаем күрсәткече республика күләмендә алдынгылар рәтендә. Приобретена новая техника. Агротехник базабыз ел сайын зурая. Узган ел 23, быел 5 яңа комбайн алдык. 2 отрядка бүленеп эшлибез. Белгечләр дә, механизаторлар да җитәрлек. Тиешле шартлары булгач, хезмәт хакында вакытында түләгәч, эшлисе килеп тора шул. Летом эштә бушлай ушаталар, ял итәргә юлламалар да алабыз. Былтыр Бәкергә бардык. Мин канәгать. Бүләкләнүчеләр хөрмәтенә җирле үзешчәннәр махсус концерт программасы әзерләгән. Җирле артистлар булу шулай ук авыл күркә. Гомумән, Кайбыш районындагы революцион үзгәрешләр соңгы 2 елда аеруча сизелә. Мин бик рәхмәтлемен. Шушы агрофирмада эшләвемә. Менә минем 15 ел булды инде. Шушы авыл хуҗалыгында эшли башлаганыма. Ульянкова авылында гаҗәпләнерлек хәлләр шактый. Аз гына вакыт içinde 100 тонна ашлык киптерү мөмкинлегенә ия 2 корылма янәшәсендә 5 зур склад, дистәләгән ярдәмче биналар төзеп куйганнар. 2нче елга 3400 баш савым сыерга исәпләнгән терлекчелек комплексы да сафка баса дип ышандыра җирле җитәкчеләр. Демәк, сөтчелек буенча да республика күләмендә ирешәсе үрләре әле алда. Мөршидә Җиһан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.